Әлләсинең яулықларың әлләсинең шигелгән юлларыңа әлләсирин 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 юлларыңа сибелгән юлларыңа әлләсирин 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 юлларыңа сибелгән сине күреп бар табигат бар табигат бар табигат сине күреп бар табигат сөйенгән әллә инде үзелгәнсең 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 әллә инде синнәр әллә инде үзелгәнсең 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 әллә инде сиреннәр яшим инде синең сагыш синең тавыш синең сагыш яшим инде синең тавыш синең сүз мөмкинме соң танышырга кавышырга танышырга мөмкинме соң сиринсез мөмкинме соң танышырга кавышырга танышырга мөмкинме соң сиринсез мөмкинме соң танышырга кавышырга танышырга мөмкинме соң сиринсез мөмкинме соң танышырга кавышырга танышырга мөмкинме соң сиринсез.